Sağlarmısınız qadirli tamaşaçılar. 1906 yılının 22 dekabrında Qazanda birinci tapqır keng qatlov tamaşaçılar üçün aldınğı yaşlar tarafından Tatarcha spektakl ko'rsatildi. Şuşu data Tatar teatrının tuğan günü deb sanala. İsәнмесез, газиз милләттәшләр, барлык театр хезмәткәрләрен, театр сөюче тамашачыларны ихлас күңелдән бәйрәм белән тәбриклибез. Көнегез иҗатка, күңелле вакыйгаларга бай булсын дигән теләктә манзара тапшыруын башлыйбыз. Сезне иҗат төркеме һәм без авыл баручылар Әдилә Сәфәрова белән Айваз Садыров сәламлый. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Мамадыш районының Үсәли авылына булыр. Ашсу ustası Резидә Хәсәйновадан тәмле һәм файдалы рецепт бу юлы балыктан булыр. Җырларда җырлана торган баланның сәламәтлек өчендә файдасы бик зур. Бу хакта безнең хәбәрчебез бәян итәр. Үсәлим, үсәйлем булып яңгырыйсың, гүя колакта, асу таңларыңны сагынып кайтам, киткән чактай синнән еракка. Туган авылы турында әлеге җырның сүзләрен Үсәли авылында яшәүче Разиф абый Сафин язган. Аны ишеткәч авылның тарихы белән дә танышу теләге туа. Авыл миртә сәхифәсендә бүген Мамадыш районының Үсәли авылына юл алырбыз. Бүген Мамадыш районына караган Үсәли авылының борынгы тамасы Ишиле була. Авыл аксакаллары сөйләве буенча, авылга 1552 елда нигез салынган. Дәлпе чишмәсе буена беренчеләрдән булып Юнсай, Тукый һәм Биги исемле агайлар килеп утырганнар. Аларны Шаллы ханлыгыннан чыккан кешеләр дип әйтәләр. Ишиле атамасы әле ул 19-нчы гасыр ахырларына кадәр, хәтта 20-нчы гасыр башына дип әйтик әле, 20-нчы гасыр башларына кадәр Ишиле атамасы йөргән. Инде менә безнең авыл волость үзәге булгач, монда инде волостной конторада булган бит безнең югарычта, хәзердә зданиясе бар әле, аның җимерек булса да, документлар оформить иткәндә, кагазьләр язганда, Ишиле атамасы күрәсең русчага авыррак бит инде языла. Башта аны Усили дип яза башлыйлар документларда. Аннан соң Усали һәм Усали формасы, татарлар инде Усали формасы на кирип калган. Үсәлидә элек-электән азатлыкка омтылган халык яшәгән. Пугачев явы вакытында бу як авыллары халкы Бәхтияр Канкаев гаскәренә кушыла. Авыл халкының баш бирмәс рухын күрсәткән тагын бер вакыйга 1897 елда була. Җан исәбен алу җитәрәк, шукындыралар икән дигән храфатларга ышанып, волость идарәсендә погром ясый авыл халкы. Авылга атлы казаклар килеп, гаепләрне җәзага тартылар. Һәм тагын бер кызыклы факт. Бабайлар сөйлидер әле. Онда китереп әле Усали дигән язма кириллица белән язуда язып киткән булганнар кагып. Моны инде бабайлар үзләренчә аларның динен, телен, ничектер үзенең йолаларын, борынгы тарихыбызны мыскыл итү дип кабул иткәннәр булса кирәк. Бу табличканы дип әйтик инде алып атып, хәтта әле буны эш буларак, судебный эш буларак тикшереп тә йөргәннәре тарихи мәгълүмат билгеле. Ләкин тормыш үзенекен иткән инде, һәм Усали атамасы ныклап кирип калган. Ләкин улрак кешеләр хәзердә аны Ишиле дип тирә-якларда да атап йөртәләр. Үсәли бойлар авылы булган, халык үз һөнәре белән көн күргән. Арба чаны ясаганнар, кирпеч сукканнар, Бөрсүт елгасы буйлап авыл тирәсендәге имән урманнарны кисеп салагызганнар. Ул агачлар Казанда мишкә ясау өчен кулланылган һәм чит илгә җибәрелгән. Тарих архив материалларыннан күренгәнчә, 19-нчы гасырда Үсәлидә 20дән артык 2 катлы итеп таштан салынган лавкасы һәм подвалы белән бай йортлары булган. Революциядән соң аларның күбесе социаль объектка әверелә. Йортларның берничәсе бүгенгә кадәр сакланып калган, ләкин ни кызганыч, берсенең дә тарихи архитектура һәйкәле дигән статусы юк. 18-нчы гасыр озакларыннан башлангандыр. 19-нчы гасырда безнең Үсәлидә бик зур Ишиле базары булган.
Ул инде экономик яктан да, бүтән яктан, социаль яктан да, аның үсешенә, аның кешеләренең кәсепле булуларына, бай булуларына бик йогынты ясаган. Чөнки менә авылдан кергәнсездер, анда кергәндә астан күперне әз генә үтүгә менә шуннан башланган ул базар, менә шушы тирәләрдән өскә таба менеп ике якка, уң якка һәм сул якка тыкрыклар буйлап киткән. Аның үзенең һәр шушы базар көннәрендә генә ачыла торган лавкалары булган. 1908 елда үсәле 213 хуҗалыклы, 2 мәчетле, волос идарәле, 13 кибетле, тимерче алашыклы, тегермәнле авыл була. Авылда беренче мәхәллә 1815 елда төзелә. 1878 елда салынган иске агач мәчет 1905 елның 13 маенда яна. 4 елдан соң гына 1909 елның 24 августында Казан губерния идарәсе яңа кирпеч мәчет төзергә рөхсәт бирә. Дингә каршы көрәш заманында ике мәчетнең дә манаралары киселә. Бер гасырдан артык тарихы булган мәчет әле дә булса мәдәният йорты ролен үти. Кулыма килеп керде минем безнең авылның Әхмәтшин Хәсәнша дигән бабайның, абыйның хатирәләр дәфтәре. 2 дәфтәрдән тора ул менә шундый хатирәләр дәфтәре. Һәм мин аны бер сулышта ул дәфтәрләрне укып чыктым. Ул миңа бик дулкынландыргыч тәэсир итте. Һәм бу әйбер булай гына калырга тиеш түгел. Музейга бирелсә дә ул бит ята, архивка тапшырылса да ята. Туктале, бу бит безнең авыл турында, безнең авылдагы кешеләр турында язылган шул кадәр кызыклы мәгълүматлар белән шыплап тулган 2 дәфтәр. Шушыларны укып, шуларның тәэсире аркасында инде менә шушы китап туды. 100 ел элек дип атадым мин аны. Чынбарлыктагы хәлләргә, истәлекләргә нигезләнгән әдәби әсәрне укучылар яратып кабул итәләр. Шунысы үзенчәлекле, биредә сурәтләнгән вакыйгалар һәр зур татар авылында булган. Киләчәктә Нурания ханым 1926 елдан Үсәли авылында эшләп килгән шифаханә һәм авыл тарихын тулысы белән чагылдырган китап язырга тели. Казаннан Саба якларына кайтыр юлда агачтан үрелгән шитәннәргә, тегермәннәргә, татар йортына күз төшә. Шундый уңайлы, мотор авыл күренеше соклану хисе уята. Хәбәрчебез Динә Саттарова сокланып кына калмыйча, ихатага үтеп, биләмәләрнең хуҗасы белән танышып, өй эчендә ниләр бар икәнен күреп чыккан. Һәм безгә дә тәкъдим итә. 2 кассеталы магнитофон элек бик крутой җегетләрдә генә иде бу. Моны тотып урамнан үтсәң, артан кызлар йөрри бәре белән җыри торганнар инде. Моны бу бик текә җегетләрдә инде. Менә моның музыкасы да Күңелдә хатирәләр. Ул вакытта яшь егетләр кызларны карату өчен кулланган тагы бер ысул бу – магнитофонлы булу. Аларга кадәр кызлар күңелен гармон белән яулаганнар. 1860 елгы гармон. Шартлап тора күрдеңме? Менә бу Гали Ильясов гармоны. Клеймәсе бар. Данлыклы гармон ustası Россия буенча. Монсы Саба районы Семент авылының Галинур дигән гармон ustaсы бар. Шуның соңгы ясаган гармоны алып кайтты. Бу һәр ясый алмый инде, авырта. Менә соңгы ясаган гармоны Биредә гармоннар коллекциясе. Иң өлкәне 1860 елгы. Музейның тагы бер өлешендә патефон тыңлап була. Ул вакытта өйдә телевизор булу зур вакыйга итеп саналган. Хатирәләр сандыгын барлауны дәвам итик. Сугыштан кайткан блокнот әтидең. Менә бу күнитек күниченнән, Кирзовый күнитек күниченнән язган. Менә монда 7 дога язган булган үзе латинча. Кадимчә. Менә шушы исән савап кайтты мине дип сөйли торган иде. Но бик каты яраланып кайткан инде, шул сугыш яраларыннан китеп барды инде ул. И менә урын өстендә ятканда да шушыны тотып ятты. Безнең әтидән бердән бер калган истәлек, байлык
yetkер, мына Алла берсе исән сау соклап, балаларга, оныкларга, оныкчыкларга калдырырга 8 онығым бар, 3 оныкчыгым бар. Аллага шөкер. Киләчәк буынга без күрсәтеп аңлатмасак, кем эшләр моны ди Рифкат абый. Bütün eksponatlар да, менә bütün әйберләр дә, шуңа шашлыйны менә мич арасында шулай итеп, кыш көне бузауларны, бәкейләрне тотадыр икән. Монда без чыпта суга идек. Нидә менә шундый юк мич. Әле менә ул вакытларда инде бәйрәмнәргә брашка куялар, алтында куйдым. Нигә ул тарих бит ул. Булган ул. Менә бу фитровый итек, моны райком секретарьларының хатыннары райпага кайткан, районга бер кайткан нене бүлеп аларга кие алган. Фитровый итек бу бик дефицит итеп булган иде. Нигә? Бу йорт чыннан да үткәннәргә кайтара. Һәр экспонат ул чорда булган хәләт, тормыш, көн күреш турында сөйли. Үткәнеңне белү генә түгел, кадерләп, киләчәк буынга тапшыру безнең бурыч. Рифкат абый моны яхшы аңлый. Манзара тапшыру өчен Теләче районыннан Динә Саттарова, Әмирза Алюшев. Быелгы кыш бик усал инде, ул үзенең бураннарын да күрсәтте, карларын да яудырды, хәтта битләрне дә шеметте. Үзгәрешән дейік, нәкъ хатын-кыз сыман. Без бүгенге һава торышы белән танышабыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыштан Бөгелмә Баулы Азнакай әлмәттә аязучан болытлы һава кар явачак, 5 градус салкын. Төньяк көнчыгыштан Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн явым-төшемнәр температура 4 градус. Төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида болытлы кар явачак, 5 градуска кадәр суыта. Төньяк көнбатыштан Арча Кукмара Балташта явым-төшемнәр температура 4 градус. Көньяк көнбатыштан Болгар-Бая Чүпрәлдә аязучан болытлы һава кар көтелә, 2 градус салкын. Чиста Нурлатмамадышта болытлы шулай кар явачак, 3 градус салкын. Юлларда бозлау һәм кар көртләре зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзебез Казанда болытлы кар явачак. Температура көндез нибары 1-3 градус салкын. Төнлә 13 градуска кадәр суыта. Җил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 757 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Декабрь Рәсәйдә пенсия фонды оешкан көн. Бу уңайдан без кунакка пенсия фонды хезмәткәрен Алсу Мәрдиеваны чакырдык. Алсу ханым, исәнмесез? Исәнмесез. 22 декабрь пенсия фонды оешкан көн. Әмрә 23 елның 1 гыйнвары пенсия фонды гомумән алганда яңа бер оешмага әверелгән, берләшкән көн социаль фонд. Бу турыда сөйләшү күп бара. Әйдәгез шушы социаль фонд яңа үзгәрешләр турында сөйләшеп китик. Чынлап та менә 22 декабрьдә безнең пенсия фонды оешканга 32 ел була. Котлыйбыз. Рәхмәт. 1990 елда пенсия фонды оешты. Башта инде ул бер кичкенә генә бер оешма иде. Ел сайын бу пенсия фонды безнең үсте, артты дип әйтик инде. Төрле максатларга иреште. Пенсия фондына бит инде төрле түләүләр хәзер билгеләнде. Менә ана капиталы булды, пенсия генә билгеләми. Шушы 32 ел эчендә шушы пенсия фонды үсеп, сондай зур оешма, дәрәҗәле оешма булып барлыкка килде инде. Ләкин менә хәзер вакыт бара, бер безнең яңа таләпләр, яңа менә инде безнең бит инде әниләребезне, яшь әниләребезне поддержать өчен дип яңа пособиелар кертелде, яшьгә гаиләләренә шушы пособиеларны түләүләр оптимизацияләштерү өчен безнең пенсия фонды һәм социаль страхованиесен бергә кушып, Россия социаль фонды барлыкка киләчәк 1 январдан. Менә бу халыкны куркытмадымы менә шушы пенсия фонды бетә дип, ыгызыгы тумадымы? Юк, халык аны ничек бар шулай кабул итте, ләкин бар безнең клиентская службаларга мөрәҗәгать итүчеләр пенсия фонды бетә икән,
Шуңа күрә документларны яңартырга, ләкин инде документларны алып калырга дигән юк, бу мәсьәләдә пенсия фонды ничек эшләде, шулай эшли. Әйтик, пенсионерларны кабул итү урыннары шунда ук кала, клиентский службалар кала, пенсионерларга кая җайлы шунда мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Шуңа күрә архивлар шул урында кала, ул турыда борчылырга кирәк түгел. Счетлар, карталар. Счетлар, карталар барысы да шулай ук. Нинди көндә пенсия түләнде, шул вакытта ук пенсияны почтальоннар алып килә мигә, яки Сбербанк алалармы, банкта шул көндә пенсияны күчереш була. Бу төбәктә үзгәрешләр булмый. Гомум алганда, менә хәзер яңа социаль фонд, аның менә пенсия һәм тагын нинди вакыйлар керә әлеге оешмага? Киңәя. Әйтик, менә бит инде безнең пенсия фонды социаль страхование төрле түләүләр түлейде. Һәм кешегә шул түләүләрне алыр өчен төрле оешмаларга мөрәҗәгать итәргә тиеш инде. Хәзер бер зур платформа оештырып, кеше туудан алып пенсияга кадәр шушы бер оешмагына аңа түләү түләячәк. Әйтик, тудымы пособие түлиләр, пенсия яшенә җиттеме пенсия түлиләр, яки ана капиталмы шушы бер җирдә генә, бер гариза биреп кенә шушы пособиеләрне түләячәкләр. Бер платформа гына булачак. Төрле инстанцияларга барып, оешмаларга барып, гаризалар бирә кирәк түгел. Платформа дигәндә әле тагын электрон платформада күз алдында тота бит. Бүген көндә чөнки бик күпләр пособиеларга гаризаларны дәүләт порталы аша, бәлки пенсия фондының үзенең сайтына кирип, аның аша да бирүчеләр бар дип беләбез. Бу очракта нинди дәүләт порталына кагылышлы монда да әлегә үзгәреш юк. Шулай ук үзләренең шушы дәүләт порталына кирип, пенсия фонды или менә социаль фондына мөрәҗәгать итәселәр килә икән, гаризаларын җибәрергә була. Ләкин киләчәктә бу оешмада да шушы Россия социаль фондының үзенең бер порталы булачак. Шул портал аша инде гаризаларны җибәрергә кирәк булыр. Иң беренче бу социаль фондның шушы бердәм пособие, единый пособие түләү күздә тотыла инде. Шуңа күрә шушы бердәм пособиене шушы Россия социаль фонды түләячәк. Бу бит инде яхшы үзгәрешләр дигән сүз. Барбыр да, әйме? Оптимизация һәм шул вакытта кешегә иң мөһиме кешегә җиңеллек туа дигән сүз. Әйе, шулай. Хәзер инде төрле җирләргә барга түгел, бер җиргә кая кешегә яки пенсионерларыбыз әйтик тора икән, шит җирләрдә анда пенсия фондына мөрәҗәгать итеп, үзенең сорауларын инде булырга, белешергә мөмкин. Бөтен сорауларга тулы җаваплар алдык. Алсу ханым, бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә, үзегезгә. Эшегездә уңышлар, гаиләгездә иминлек, сәламәтлек теләп калабыз. Әби-бабаларыбыз элек-электән кул эшләренә бик оста булган. Алар чиккән ашъяулыклар, суккан сөлгеләр, теккән күлмәкләр әле бүген дә күпләрнең сандыгында саклана. Армиягә китүче егетләргә кул яулык чигеп бирә идек дип искә ала яшь якларын Разия апа Махмутова. Аның кул эшләнмәләре белән без дә танышыйк. Менә алар. Дистәләрчә еллар үтсә дә бизәкләре күз камаштыра. Сөлгеләрне кышкыны яшь чакта тормышка чыкканча суктык. Тәбәлдәре шүре белән әйләндереп, мәш килеп, сөлгене суга иде. Бер сөлгене сугырга күпме вакыт китә иде? Отны алып кызым, озак бит ул. Бер җитне берип шүре белән. Разия апаның яшьтәшләре кичкенәдән кул эшенә өйрәнеп үскән. Егетләр кулында чүкеч кадак булса, кызлар сөлге яулык чиккән, мендәр тышларына, чаршауларга, пәрдәләргә нәфис бизәкләр төшергән. Телтәрне үзем бәйләдем мин. Буларны үзем кул белән чиктем. Мин инде аларны бүләккә бирдем. Тимкит тайырганда тимкитка алып бардым, анда күп калды. Мендәрләр без кызлар асрадык. Без хезмәт белән яшәдек. Сугышчы балалар бит. Сабын туенда бирә идек. Армиягә барганда бул яулык азат бирә идек егетләргә. Шулай яшьлек матур итте, яшьлек бит ул. Яшьлек бер генә ул. Кич утырга чыкканда чигә идегезме? Кич утырганда чикмәйдек, сөйләшеп килешеп уны мәшкилейдик, яшьлек. Ул яшьлек сагындыра ул. Барбыздан да. Кем өйрәтте менә буларны, кем кул эшенә өйрәтте сезне? Минем апам бик уңган кеше иде. Бик уңган кеше иде. Чиста иде. Бөтен недән районнан килгән кешеләр бездә кунак булалар иде. Бу сөлгеләр хәзер сандык төпләрендә ята. Бик сирәкләре музейларда урын алу бәхетенә ирешкән. Аларны татар халкының милли бизәкләрен саклаучы кыйммәтле хәзинә дияргә мөмкин. Бер генә бизәк тә очраклы түгел. Һәр кайсы ниндидер символ ролен үти. Бу бигән сат кызым. Намбар белән моннан электросингә үзеннән үзе бар.
Үзеннән саны бит инде бурасыңдыр инде үзең. Бурасың дип инде аны бит карандаш белән язган, сызык белән. Шуннан барасың. Шул эздән барасың. Буларын? Булары бит инде кулыма татайдым да бәйлидем. Крючок белән. Узак эшләнми. Крючок белән ничек эшлиләрсең аны? Мана баштан башлыйсың да, шулай бара инде шакмаган игә, карап. Бик онса барау. Мишәл дә бәйли белән. Мин пижамада үзем тегеп кидем кызым. Рәсем бит. Нидән карыйбыз инде? Газетларда, иптәшләрдән, мана беребез көтәрәйдек. Дуслар, күршеләр, без тату яшәдек балалар. Без урамыбызның кызлар урам иде. Яшь чагында Разия Пакышкы озын төннәрне шәл бәйләп, күлмәкләр тегеп үткәрсә, хәзер инде дини китаплар укып, балаларымның кунакка кайтканын көтеп уздырам ди. Хәзер бит инде алавайдык. Алавайгастан только саулык кына кирәк. Барыбызга да саулык кирәк, илгә көнгә тынычлык, бердән яшик, бергә яшик. Балаларга тәртипле булсыннар, исән сау яшәсеннәр, укысыннар. Үзләренең алдагы көннәренә бәхет телим. Барыгызга да. Исән сау яшәгез балалар. Тыңнагыз, иелгән башны кылыч кисми. Килгән һәр кешене ачык йөз белән каршы ала. Якын күреп сөйләшә, кунак итә. Икенче кайтугызда сөлге чигәргә өйрәтәм. Озак карап кайтыгыз, көтәм дип озатып калды. Мондый якты күңелле әбиләр булганда авылларга кайтасы гына килеп тора бит. Манзара үз эшен кунакхана белән дәвам итә. Кайвакыт балалар белән кибеткә бару чын мәгънәсендә җәзага әверелә. Тегене алмыны ал дип аптыраткан бала алдында кайбер әтиәниләр югалып та каласымы? Мондый ситуацияләрдә нишләргә һәм ни өчен бала үзен шулай тота, психолог Әдилә Басова белән шул хакта сөйләшербез. Әдилә, исәнмесез? Бу очракта мин инде рөхсәт итегез, әниләр арасында, әни һәм психолог арасындагы сөйләшүне читтән генә тыңлап торыйм. Булай уңайлырак булыр. Чөнки әти кеше буларак мин бу эштә бер нәрсә чамаламын. Нишләп була дисең, Айваз? Менә шулай хис итәм. Шуңа күрә әйдәгез сез сөйләшә торыгыз. Минем сораулар булса, мин сезгә үзем кысылып Чөнки Айвазның кызы, кызларны әни тәрбияләргә тиеш. Әти ярата, әни кырыс һәм тәрбияли. Менә без инде сорауларны бирдек. Мәсәлән, хәзер инде яңа ел чоры, кибеттә күп йөрелә, кибет киштәләре аеруча матур, игътибарны җәлеп итә. Һәм менә бу очракта нишләргә? Менә бар бит шундый киңәш. Аны сез барыгыз да беләсез, кибеткә уаш килеш барырга ярамый. Барырга кирәкми, дөрестән дә кирәкми. Һәм мөмкин кадәр бала белән барырга кирәкми. Яңа ел алдыннан бигрәк тә. Бала әлбәттә бу кибет киштәләрендә булган теге җете витриналарны, матур баллы бүләкләрне күрә дә аларны сорарга мөмкин. Һәм әлбәттә аларны үзенә аларны сырый. Һәм төрле методлар белән. Төрле методлар белән сырый. Әгәр дә сезгә кибеткә бала белән барырга туры килде икән, алдан бала белән нәрсә аласыгызны сөйләп куйгыз. Без хәзер керәбез дә менә буларны алабыз, син миңа ярдәм итәчәксең. Әгәр дә бала шулай әйберләрне күреп сырый башлый икән, сез моны алдан сөйләшеп куелганча я алырга, я алмаска мөмкин. Әгәр дә инде сез алмаска дигән сүздә торасыз икән, сезнең юк дигән сүзегез бернинди шартларда да әйе дигән сүзгә әйләнергә тиеш түгел. Бу яңа ел алды ажиотажында гына түгел, бу гомумән шулай булырга тиеш. Югыйсә инде бала манипуляторга әйләнәчәк. Әйе, әлбәттә. Бала өчен кысалар, кагыйдәләр булу бик мөһим. Баланың аның шундый әле психикасы шундый Күшүшән, әйе. Үзгәреп торучан. Аңа кысалар бик мөһим, алар бик кирәкле әйбер. Мисал өчен, безнең гаиләдә шундый кагыйдәләр бар. Без аларга барыбыз да буйсынабыз. Әгәр дә инде ул кагыйдәләрне бозу факты була икән, ниндидер җәзалау, монда физик яисә психоэмоциональ җәзалау турында сүз бармый, әлбәттә. Бу ниндидер алдан сөйләшеп куелган әйберләр. Мисал өчен, мультфильм карау вакытын кыскарту яисә гомумән алып кую, телефонда уйнау вакытын кыскарту, ял көннәрендә театр, кинога бармыйбыз, яисә сөйләшеп куйган идек, әмма бармыйбыз, син үзеңне начар, син кагыйдәне боздың. Менә шулай. Һәм үз сүзендә ата-ана әлбәттә торырга тиеш. Алайса аның сүзенә бернидә теге сүзнең кыйммәте булмаячак. Бала бер тапкыр сизсә, ата-ана менә шушы без тудырган кагыйдәне бозып булганлыгын, ул һәрвакыт шуны көтеп торачак, шуны гына сорап алачак. Бер тапкыр бу әле система түгел. Әмма инде бу берничә тапкыр кабатлана икән, әлбәттә бала моны аңлап алачак та, гел шулай үзен тотачак. Тик шулай да балаларга карата ничектә булса менә мәрхәмәтлелек, юмартлык күрсәтеп аларга бүләк аласы килә. Иң яхшы бүләк ул менә сез ничек уйлыйсыз, нәрсә ул? Тәм-томмы, яисә киемме, уенчыкмы? Бүгенге көндә тәм-том дип әйтмәс идем, чөнки аларның сыйфаты да төрлечә була инде. Бүгенге көндә бик күп төрле кызыклы уенчыклар бар.
Ул теге кул эшләре белән шөгыльләнә торган балалар өчен бик кызыклы аппликациялар, төрле наборлар дип әйтик инде. Монда әлбәттә яңа ел бәйрәме ул бик тылсымлы бәйрәм, бала бүләкләнергә тиеш. Әмма ләкин шул ук вакытта бала теге кайбер ата-аналар син үзеңне начар тотса, бүләк алмаячаксың, бүләк булмаячак сиңа дип әйтә. Болай эшләргә ярамый, чөнки бу манипуляция. Бала үзен теге мин бала шул сүзләр аша ата-ана балага син уңайлы безнең өчен безне канәгатьләндерә торган булырга тиеш. Һәм шуңа күрә син бүләк аласың дигән әйберне җиткерәләр. Болай булырга тиеш түгел. Ягъни дә син үзеңне никадәр әйбәтрәк тотасың, шул кадәр әйбәтрәк бүләк аласың. Әгәр дә инде ата-аналар менә бала үзен начар тотты, мин аңа бүләк бирмим дигән фикердә тора икән, белеп торыгыз, бала моны бар гомеренә истә калдырачак. Менә шундый көн булды, бала башкалар бүләк алды, ә мин иң начар кеше булганлыктан алмадым дигәнне ул истә калдырачак. Шуңа күрә әлбәттә бүләк булырга тиеш. Димәк, җәзаларга ашыкмаска кирәк. Әйе, бүләк булырга тиеш. Бер сорау мөмкинме? Тылсымлы бәйрәм. Яңа елларында балалар бит кыш бабайга хат яза. Һәм анда төрле әйбер сорарга мөмкинләре бар. Моны ничек итеп синең балаң аңлатырга бәлки сез ала алмаган бүләкне алмаслык итеп алдан аңлату кирәкме? Яисә язган очракта ул язганны ничек итеп киметеп бирергә? Бала кыш бабайдан бик кыйммәтле, ата-ана үзенә мөмкинлеге булмаган бүләк сорарга мөмкин. Монда нишләргә соң? Кыш бабай бу әкияти мифик персонаж. Һәм сезгә үзегезнең, үз гаиләгезнең әкиятен һәм мифын булдырырга бер нәрсә дә камашала. Монда эш бар, тик сезнең фантазиядан гына тора. Мисал өчен, балага яшенә карап инде, шуны җиткерергә мөмкин. Менә кыш бабай ул шундый бар балаларга да бүләк бирә торган шундый тылсымчы. Һәм аның төгәл бер лимиты бар. Аның акчасы җитмәскә мөмкин. Әйе, аның лимиты бар. Һәм ул шул лимитка керергә тиеш. Ул шул лимитка керер өчен ул менә шундый список төзегән, исемлек төзегән. Әдә шуңа мөрәҗәгать итик әле. Шул исемлектән безгә нәрсә кызык булыр икән? Бәлки шуның турында кыш бабайга язырбыз. Монда бар эшсезне фантазиядан тора, төрле әкият, төрле тылсым чыгарырга мөмкин. Бу кыш бабайга ышану-ышанмау мәсьәләсендә балаларның бит бер шыры килеп җитә, аларга әйтергә кирәк моны. Яисә алар үзләре белергә тиешләр. Бармы моның бер вакыты? Гадәттә балалар 9, 8, 9, 10 яшьләрдә кыш бабай юклыгын белә башлыйлар. Яисә мисал өчен әти кыш бабай булып киенә дә, монда кыш бабай керде, аның аягында әтинең носкилары. Инде бала моны аңлап алырга мөмкин. Шуны монда баланың яшенә карап аңлатырга мөмкин. Әйе, кыш бабай өлгермәгән, мисал өчен, әти киенде. Без сине бик яратабыз, без сиңа бик теге бәйрәм әзерлисе килгәнде. Шуңа күрә без шулай киендек. Инде ул кыш бабай юклыгын белә икән, аңлап алган икән. Әйе, әкият дип. Безнең балалар иртәрәк белеп алды, чөнки балалар бакчасында тәрбияче хатын-кызлар кыш бабай булдылар һәм инде алар аны танып алды. Дилә ярый, без инде хәзер балалардан өлкәннәргә күчик. Менә шу яңа ел чорында ничек чамасыннан артык күп әйбер алмаска. Әйе, яңа ел ажиотажы. Ләкин инде без шушы җавапны, хөрмәтле телевизор караучылар, социаль челтәрләребездә күрәчәкбез. Экраннарыгызда күргән QR-кодлар аша узып, әлеге әңгәмәне азагына кадәр тыңлап бетерә алырсыз. Бездә кунакта психолог Әдилә Аббазова булды һәм без тапшыруыбызны дәвам итәрбез. Гөлләр турында сөйләшкәндә спатифилум турында әйтмәскә мөмкин түгел, чөнки бу гөл хуҗабикәләрнең иң яратып үстергәннәреннән санала. Моны аңларга була, чөнки спатифилумның ак чәчәкләре искиткеч, нәфис һәм үзенчәлекле. Гөл үзе исә нәзбрек булмавы белән аерылып тора. Бу хакта белгечне тыңлап карыйк. Спатифилум гөленең туган ягы тропиклардан булганга күрә, ул дымлылыкны ярата. Аның яфракларына көндә җылы су бөркеп торырга кирәк. Әгәр дә шулай эшләгән булсагыз, ул сезне үзенең калын матур яфраклары белән сөендерер һәм рәхмәтле булыр. Туфрагын атнасына 1-2 тапкыр дымландырып торырга кирәк булыр. Инде гөлегез чәчәк атсын дисәгез, аны яз һәм көз ашларга кирәк. Моның өчен махсус ашлама кулланалар.
Спатифилиум матур үссен өчен бүлмәнең яктылыгына да игътибар итәргә кирәк. Бу гөл кояш нурларының туры төшүеннән курка, аеруча җәйге чорда. Андый вакытта яфракларында кипкән сары таплар барлыкка килә. Мондый хәл булмасын дисәгез, гөлегезне караңгырак бүлмәгә кую мәслихәт. Спатифилиумның табигатьтә 40тан артык төре билгеле. Ләкин безнең җирлектә аның шушы төре генә ныклап тамыр җибәргән. Әлеге гади кагыйдәләрне истә тотып, алардан оста файдалансагыз, бу искиткеч матур гөл үзенең купшы чәчәкләре белән сезне тиз арада сөендерер. Матур һәм сәламәт яшик. Яңа ел алдыннан беркемнең дә салкын тидереп, урын өстендә авырып ятасы килмидер. Шуңа бу көннәрдә иммунитетны ныгытуга аеруча игътибар итегез. Һәр кешенең өстәлендә сарымсак, суган, бал, лимон булырга тиеш. Алдагы видео язманы карагач, бу исемлеккә һичшиксез баланны да кертәчәксез. Безнең як табигатендә үсә торган иң файдалы җимеш агачларының берсе ул балан. Элек-электән әби-бабаларыбыз баланның сихәте турында белгәннәр. Алар баланны ризык буларак кына түгел, дару итеп тә кулланганнар. Элекке заманнарда балан кайрысын хәтта чит илләргә дә чыгарып сатканнар. Аның кайрысы, бутаклары да, чәчәге, җимеше һәм хәтта яфрагы да файдалы. Баланны еш кулланган кеше физик яктан нык була. Салкын тиеп авыруларга тиз генә бирешми. Чөнки баланда С витамины, тимер, селен, каротин һәм фосфор күп. Әлеге җимешнең төше дә үзенчәлекле, ул йөрәк формасында. Башка бер генә үсемлекнеке дә андый түгел. Кемдер баланны әче тәме булган өчен яратмый. Ләкин әнә шул әче тәм шикәр авыруы һәм йөрәк кан тамырлары системасы өчен бик файдалы ди галимнәр. Җимешен һәм чәчәген киптереп, кыш көне чәй итеп эчәргә мөмкин. Булай эшләгәндә салкын тиеп авыру куркынычы кими. Кешенең иммунитеты ныгый. Кайрысын апрель айында агачлар яшәргән чакта җыеп, киптереп куярга киңәш ителә. Балан кайрысын стресс кичергән кешеләргә эчәргә кирәк, чөнки ул тынычландыру үзлегенә ия. Салкын тиеп баш авыртканда, тавыш беткәндә, ютәл вакытында бал һәм балан төнәтмәсе кулланырга кирәк. Ул шулай гипертония, йөрәк авыруларын дәвалау өчен дә кулланыла. Бер стакан җимешкә 1 литр кайнар су куеп, суңгач бал белән булгатып куярга һәм көн дәвамында эчәргә кирәк. Ел әйләнәсе организмга витамин җитәрлек булсын дисәгез, балан белән дус булырга киңәш итәбез. Монда шулай гадәткә кергән. Һәр ел азагында төбәкнең үрнәк татар гаиләсен сайлыйлар. Әлеге бәйгедә 50, 55, 60 ел бергә гомер иткән берничә баласы зур хезмәт стажы булган парларга өстенлек бирелә. Сүзебез Ульяновскида ел сайын уза торган үрнәк татар гаиләсе бәйгесе хакында бара. Бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр иткәнчә, быел бәйгедә өлкәнең шәһәр авылларыннан 30дан артык гаилә катнашкан. Ярышның тарихы, барышы һәм бүләкләнүче гаиләләр хакында алдагы репортаж. Ульяновск хөкүмәте ел сайын төбәктәге иң үрнәк гаиләләрне алтын китапка кертә. Әлеге китап ел сайын 12 сентябрьдә гаилә көнендә шәһәрнең төп мәйданында губернатор катнашында халыкка тәкъдим ителә. Быелгы алтын китапка 153 гаилә кергән. Шуларның 40-ы татар гаиләсе. Әлбәттә, күп милләтле Сембер төбәгендә бу китапка берничә дистә татар гаиләсенең керүе очраклы түгел. Димәк, халкыбыз әби-бабаларыбыздан калган татар гаиләсенең тотрыклы нигезен, аның тәртипләрен саклап яши белә. Андый гаиләләр турында өлкәнең Өмет газетасында да һәр даим язмалар бирелеп бара. Быел инде ул безнең ел дәвамында барды, үрнәк гаиләләрне һәрберсен теркәп бардык. Менә иренмичә генә мин санадым, аны 36 гаилә теркәлгән безнең. Бүгенге гаилә бәйрәменә дә шуларның кайберләре чакырылган. Инза районыннан Асия һәм Каюм Абушаевлар 1962 елда никахлашалар. Асия 60 елы кияүгә чыгар алдыннан әнисе әйткән киңәшләрен әле бүгендә хәтерли. Әнием миңа шундый киңәш бирде. Яшьлек итәсең балам, түзәргә тырыш. Анда каняна да бар, кеше килдермә. Кешедән башыгызны килдермәгез. Синең кайта китә йөрмә. Син барасыңмы, торырга тырыш. Киңәш дигәннән бу көнне әти-әни киңәшен күпләр искә төшерде. Әни әйтте, арак эчмә, тәмәке тартма, яхшы гына тормыш алып бар. Мин авылда шулай тормыш алып барам. 2 ай
nite biridik, sileşe biridik. Anarsan ol menga takdim yasadı. Takdim yasadı da men riza buldum. Kuşaldık, nikah okuttuk. Bütün Россия Татар гаиләсе фонды җитәкчесе Миләүшә ханым Гайфуллина гаилә бәхетен шигъри юллар белән тасвирлап бирде. 53 ел, 40 ел, 30 ел тату булып яшәп, ул бәхет. Бәхет нәрсә дип сорыйсыз сез? Ничек аңлыйсың бит бәхетне? Сез бәхетле, халык якын иткән, җыр һәм моңнар белән бәхетле. Бәхет дип саныйм интагында, иртәләрем кичен янында, яшьлек дәрт истәп җаннарыма, сөеп багар күзләр барында. Өлкә бәйгесендә 30-дан артык гаилә катнашты. Финалга 500 чыкты. Аларның һәрберсе дә автономиянең үрнәк татар гаиләсе дигән алтын китапка кертелде. Һәрберсенә таныклык, диплом һәм Бөтендөнья татар конгрессының бүләкләре дә тапшырылды. Менә шушы матур юбилейларына килеп җиткән гаиләләр бик күп алар бездә. Алтын туйларымы, зөбәрҗәт туйларымы, бриллиант туйларымы, алар бер-берсенең күзләренә әле дә ихтирам белән багалар. Юбиляр гаиләләр кичәдә яшьлек елларын искә төшереп, җырлар җырлап, гомер юлындагы тормыш кагыйдәләре, киңәшләре белән дә уртаклаштылар. Мин шул хәллек телим яшьләрнең бүген ачуланышаларналар, бер сүзгә киләләрме. Икенче иртә белә торган вакытта аны онытсыннар. Ул көн үлде бит инде. Хәзер яңа көн башланды, яңаша башларга кирәк. Шул вакытта әгәр дә син таки искене искә алсаң, менә син миңа кичә шулай әйттең, былай әйттең, ул кабара, чүпрәк кебек. Кабара тагын шушасың аннары. Искә алмаска. Әмінә Чардаклы районынан килгән Венера һәм Шәүкәт Мөбиновлар икесе ике төбәктән. Венера апа Башкортстаннан бу якларга 1972 елда килен булып төшә. Сүзгә килгән вакытта бер-береңә юл куя белергә кирәк. Шәүкәт кызулангадан мин сабыр тордым, мин кызулаганда ул сабыр торды. Шулай булгач без шулай шуның өчен инде 50 ел гомер иткәнбез. Бер-беребезгә усып әйттек тордык. Нендер проблемалар килеп чыга икән, бергәләшеп, сөйләшеп, аларны решать. Бу көнне яшьлек елларын сагынып сөйләүләр дә, яшьләргә киңәшләр дә һәм җырлар белән катлаулар да байтак булды. Үзара аралашу бәйрәмнең тантаналы өлешеннән соң бала аныклар белән бергә мул өстәлләр артында да дәвам итте әле. Бер караганда декабрь ул гади, кышкы бер ай. Әмма аны тылсымлы итү һәрберебезнең кулыннан килә торган хәл. Шыршы бизәү яңа ел рухында музыка тыңлау, чана чаңгышу, булар барысы да яңа ел кайфын булдырырга ярдәм итә. Яңа ел атмосферасын тыю өчен дөньяның иң зур, иң үзенчәлекле был шәһәрчекләренә барып кайтырга да була. Кызык дөнья сәхфәсендә Гөллинә Харрасоваларның иң матурларын туплап безгә тәкъдим итә. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Кышын күпчелек калаларда искиткеч матур, әри торган сәнгатькә бу шәһәрләрне тап буласың. Кайбер җирләрдә бу гүзәллекне ясаучылар арасында зур бәйгеләр, фестивальләр дә оештырыла. Алар турында тулырак бүген бергәләп сөйләшербез. Иң элек Кытайның иң салкын шәһәре Харбинга юл алыйк. Биредә Боз шәһәре фестивале 1963 елдан башлап оештырыла. Чара өчен махсус Сунгари елгасыннан 200 мең куб метр боз киселеп алына. Алардан әкияти шәһәр күтәрелә. Бу матурлык Кытай халкын һәм килгән кунакларны ноябрьдән алып февраль азагына кадәр сөендерә.
Қытайдан Японияға юл алык. Хоккайдо утравының Саппоро қаласында елда қорлы фестиваль ұйыштырыла. Оның тарихы балаларның бірнеше қорлысын ясауынан башлана. Бүгін бәйрам зор масштаблы. Бір елі қаланың 3 мейданында бара. Илнең иң яхшы осталары айырым бір темаға тукталып, үзләренең қорлы бозлы шедеврларын ясый. Билгеле аларга бәя бирүче мәртәбәле жюри да билгеләнә. Қытайда үтүче фестивальдан айырмалы буларак Саппорода қорлы бәйрам 4-сеннән 11 февральгә кадәр генә дәвам итә. Норвегияның Гело қаласы өзінің тау курорты белән генә данлыклы түгел. Бирдә ел сайын бозлы фестиваль үткәрелә. Ягъни бозлы сыннардан торучы сәхнәдә музыкантлар чыгыш ясый. Аларның кулларында бары тик боздан гына ясалган музыка уен кораллары булырга тиеш. Бу төп шарт репертуарга килгәндә бәйрәм сәхнәсендә төрле музыкаль жанрдагы әсәрләр фолк джаздан алып классикага кадәр яңгырый. Фестиваль гадәттә февраль башында 3 көн дәвам итә. Хәзер Россиянең иң төньяк ноктасы Поляр түгәрәк артындагы Кольский ярымутрауына юл алыйк. Биредә Хибина дип аталучы бистә бар. Анда ел сайын снеголед дип аталучы бозлы ярыш үтә. Илнең боз белән эшләүче сынчылары бергә декабрь уртасында җыелыша һәм үзләренең шедеврларын тудыра. Моннан кала әлеге осталар өчен өлгер пычкы дип аталучы ярыш та үткәрелә. 90 минут эчендә спортчылар зур боз кисәгеннән матур һәм техника ягыннан дөрес итеп сын ясарга тиеш. Бу сәнгать тизрүчән, пыяла кебек уялышан булса да, ниндидер айырым бер матурлыкка, серлеккә ия. Бәхетле мизгел кебек аны тотып, тыйып калырга ашыгыз. Бүгенге менә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Саулармы сіз, қадірлі достар? Исәнмесез, ғазиз милләттәшләр. Эфирда манзара тапшыруы бүгін 22 декабрь яңа елға бары, не бары 9 көн қалып бара. Нәтижеләр ясау, бүләкләр сайлау, планнар төзү кебек эшләрне ахырга калдырмагыз. Без манзара тапшыруның 2нче эш сәгатен башлыйбыз. Ашсу устасы Резидә Хәсәйновадан тәмле һәм файдалы рецепт. Бу юлы балыктан булыр. Жырларда жырлана торган баланның сәламәтлек өчендә файдасы бик зур. Бу хакта безнең хәбәрчебез бәян итәр. Быел Татарстан Яңа Гасыр телеканалы үзенең 20 еллык юбилейын билгеләп үтә. Менә инде 20 ел Яңа Гасыр телеканалы тамашачыларын иң яхшы, югары сыйфатлы тапшырулары белән сөендерә. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган? Бергәләп күзәтик.
20 ел Яңа ғасыр каналы эфирда. 20 ел біз Татарстан тұрмышындағы барлық вақиғаларны яқтыртып барабыз. 2007 елның бұл күнләрендә Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясы 70 еллыгын билгеләп узды. 2011 елның 22 декабрендә исә Казанда Татарстанның рәссамнар берлеге оешуга 75 ел тулуга багышланган чаралар үткәрелде. 4 елдан соң Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов Галиев мәчете ачылышында катнашты. Тагын бер елдан Татарстанның иң яхшы спорт эшлеклеләренә дәүләт бүләкләре тапшырдылар. Театр белән кызыксынган баланың күңеле начарда була алмый. Заманында Тукай да театр яктылыкка, нурга илтә дип юкка гына язып калдырмаган. Бу сүзләр бүгендә актуаль. Шыннан да театр сәнгате үз эченә әдәбиятны да, музыка, бию, сынлы сәнгатьне дә берләштерә. Моны аңлаган әтиәниләр балаларын нәкъ менә театр түгәрәгенә бирә. Сәнмесез балалар? Исәнмесез, кәйфләрегез ничек? Әйбәтме, ярый, бик шәп. Мин сезне Тинчурин театрында күрүемә бик шатмын. Без сезнең белән хәзер сәхнә арты белән, ягъни шу театр дөньясының серле урыннары белән танышачакбыз. Балалар, біз хәзер сезнең белән файда, әйе бит? Менә без монда нәрсә күрәбез? Шушы Тинчурин театрының артистларының сурәтләре эленеп тора. Карагыз әле. Әйдә, бармы икән монда таныш йөзләр, таный торганнар? Әйдә карыйк әле. Танышабыз шулай итеп артистлар белән. Әйе, менә мине таптылар. Балалар, менә нинди спектакль караганыгыз бар Тинчурин театрында? Тылсымлы Арена. Әйе, менә күптән түгел безнең Тылсымлы Арена премьерасы булып узды, әйе бит? Менә анда нинди персонажлар бар иде? Әйдә, Анда бар иде зебра. Әйдә, менә без аның янына килдек. Менә безнең зебраны уйнаучы артистыбыз Әдилә Хасанова. Әйе бит, менә сез зебра образын бик яратып калгансыз. Хәз сезгә зебра күрсәтә. Ничек ул сәхнәгә чыгырга әзерләнгәнен. Әйдә, менә зебрага Әдилә апага булышык әле, грим салырга, әкрен генә, сак кына тиеп карагыз, менә шул кисточкаларны алып. Бик зур рәхмәт, зебра. Әйдә, киттек, киләсе бүлмәгә. Сәхнәдә булган шушы җиһазлар, әйберләр нәрсә дип атала? Реквизитлар. Әйе, менә карагыз әле, менә әйтик, менә монда банан. Бу чын бананмы безнең? Юк, чын түгел. Безнең аны театрда алтын куллы кызларыбыз ясый. Алар шундый матур иттереп безгә төрле реквизитлар ясап бирәләр. Менә карагыз әле. Менә алар нинди үзенчәлекле. Нинди бүлмә бу, нинди бүлмәгә карыйк әле, хәзер шул бүлмәгә үтәбез. Вау, монда карагыз әле, күпме кием, күпме костюм монда. Балалар, артистлар сәхнәгә чыкканда нәрсә киеп чыгалар? Киемнәр, ягъни костюмнар, әйе бит? Менә театрда шундый бик мөһим урын алып тора торган җир, ул безнең костюмнар саклана торган зур бүлмә. Һәм безне монда каршы ала безнең Юлия апабыз. Юлия ул безнең театрда шушы костюмнар өчен җаваплы кеше. Менә карагыз әле, монда күпме костюм, әйе бит? Һәрбер спектакльнең костюмнары менә биредә саклана. Иң мөһим урыннарның берсе ул нәрсә? Сәхнә. Сәхнә, шулай бит, әйе бит. Хәзер без сезнең белән Тинчурин театры сәхнәсен караячакбыз. Менә шулай ачабыз, тылсымлы урын ул безнең балалар, әйе бит. Әйдәгез, киттек. Менә ул тылсымлы урын безнең сәхнә, карагыз әле. Нинди киң, иркен, матур, зур сәхнә, әйе бит. Менә безнең аста тамашачылар утыра, ә менә монда сәхнәдә артистлар уйный. Карагыз әле балалар,
менә монда безнең сәхнәдә күрәбез җиһазлар. Әйе бит, алар нәрсә дип атала безнең? Декорациялар. Әйе, безнең театрда махсус менә шу декорацияны кыручы кешеләр бар. Аларны без шушы сәхнә хезмәткәрләре дип атыйбыз. Менә бүген әйтик кич булачак спектакльгә алар инде сәхнәне әзерләп куйганнар. Менә декорациялар урнаштырылган, барысы да тәртиптә, шулай бит. Театрга килгәч, спектакль карыйбыз. Әйе бит, театр карадым дип әйтү дөрес түгел. Biz киләбез театрга, театр ул бина, менә без хәзер белән театр эчендә, без сәхнәдән карыйбыз спектакль. Ягъни артистлар күрсәтә торган тамаша спектакль дип атала. Сез хәзер театр белән спектакль сүзнең аермасын белдегез, әйе бит? Аңлашылдымы? Хәзер без сезнең белән фойега, менә спектакль башлангачтан тамашачы җыела торган урынга үтәбез. Шуның белән безнең театр иленә сәяхәтебез тәмам. Сезгә ошадымы? Әйе! Кызыклымы театр дөньясы? Әйе! Театрга, спектакльләр карарга киләчәксезме? Әйе! Без сезне үзебезнең театрыбызда көтеп калабыз. Рәхим итегез. Манзара тапшыру алга таба дәвам итә һәм әлеге минутларда Сіз сәләмәтлек рубрикасын каршы аласыз, біз каршы алабыз үзебезнең кунагыбызны. Традицион дисәк тә була, чөнки килеп бик күп сорауларга җавап бирә торган белгеч, ул да булса Барсмед консультатив диагностика үзәгенең баш табибы Айнур Фәрит улы Әхәтов. Исәнмесез, Айнур Фәритович. Хәерле көн, Айваз, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без безгә еш мөрәҗәгать итәргә торган проблема турында, симптом турында сөйләшәчәкбез. Ул авырту. Ул баш авырту һәм умыртка баганасы авырту. Чөнки нигезендә, мәсәлән, алсак авырунun, баш авырунun һәм умыртка баганасын авырун, аның нигезендә төрле ширләр булырга мөмкин. Һәм шуңа күрә статистика буенча һәрбер кешедә, бездә, миндә, офиста эшләгәндә, машинаны йөрткәндә, мәсәлән, умыртка баганасы авырта, еш баш авырта, аның симптомнары күрсәтелә безгә, нигезендә ул артериаль давление булырга мөмкин, ул башка нигезендә ширләр булырга мөмкин. Шуңа күрә бу бик мөһим тема дип уйлыйбыз. Инде мин белүемчә, менә нәкъ умыртка баганасы белән бәйле авыруларның күбесе кешенең аз хәрәкәтләнү белән аңлатыла. Бу чыннан да шулаймы һәм аның башка йогынтысы бармы? Баш авыруына. Әйе, дөрес Айваз, менә безнең яшәү рәвеше. Без 60% безнең сәламәтлек ул безнең яшәү рәвешендә тора. Мәсәлән, ничек без хәрәкәтләнәбез, каябыз, утырабыз, нишлибез, нәрсә ашыйбыз, нигезендә ул тора. Һәм менә умыртка баганасын алганда, офиста без утырганда, безнең умыртка багасында шейный, грудной, поясничный отделларда дисклар, межпозвоночный дисклар бар. Һәм менә утырганда бу дисклар басыла. Басылганда протрузиялар, грыжалар чыгала, һәм менә бу симптомнар булырга мөмкин, авыру симптомнары. Менә без әгәр дә һәр көн хәрәкәт итсәк, һәр көн йөрсәк, ул бу симптомнарны азайта. Шулай да менә ниндирәк симптомнар ул һәм кайсы вакытта табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк? Бөтен ширне алсак, мәсәлән, кешедә симптомнар барлыкка килә. Мәсәлән, баш авыру яки умыртка баганасы авырту. Кеше беренчедән мөрәҗәгать итәргә тиеш табибка. Мәсәлән, баш һәм умыртка баганасы ул неврология. Шуңа күрә ул бара врач-неврологка, табиб-неврологка. Невролог ул нишләргә тиеш? Ул белми, нәрсә, нинди процесслар барлыкка килә. Ул булай карый башта симптомнарны, кан басымын үлчи, пальпация эшли, перкуссия эшли. Һәм уже уйлый, нәрсә икән, башта ул бит күрә алмый, шуңа күрә аңа диагностика кирәк. Ул диагностиканы башлый лаборатория диагностикасыннан, рентгеннан башлый ала, тагын МРТ эшли ала, һәм МРТны диагностикасын алып, протоколларын карап, анализларын алып, нәрсә анда барай процессларын барлыкка белеп, ул аннан соң аңа дава яза, нинди ничек даваларга. Нәрсә күбесендә була, кешенең авыру симптомнары килә, ул таблеткалар белән симптомнарны бетергә тырыша. Мәсәлән, баш авырта, баш таблеткасы ашый, бетә, ашый, бетә. Әмма дә ләкин белми нәрсә икән. Бәлки анда онкология үсә башында. Или грыжа үсә умыртка багасында. Шуңа күрә диагностик эшләргә кирәк.
Диагностика. Сіз алдағы еттегіз МРТ, магнис, резонанс томография. Біз аны қазіргі күнде ең заманша методы білеміз, ләкин ол біздің Татарстанның барлық районларында да юк. Шунлықтан бәлки УЗИ, бұл үшірақта УЗИ ярдәмендәгенә билгеләп буламы аның менә шушы сәбәпләрен һәм диагностикасын дип әйтик. Монда айтып киләсем киләйбез, безнең Татарстан медицинасы алга бара. Безнең Татарстанда районнарда да бар МРТ, мәсәлән, бездә дә Барсметта, безнең Сабада, Алабогада, Чистайда, Заинскта, Бөгелмәдә МРТ аппаратлары, җиһазлары бар. Шуңа күрә анда да үтеп була хәзерге вакытта. А булай әйткәндә диагностика ул дөрес, ул һәрбер усул, ул бер-берсен тулыландыра, булыша. Мәсәлән, безнең бас рентген, ул безнең сөякләрне күрсәтә. Безнең бар УЗИ, функциональ яктан ул безгә күрсәтә, кан тамырларда бляшкалар бармы, ничек кан бара, йөрәкне яхшы күрсәтә. Һәр безнең бар МРТ. МРТ безгә күрсәтә баш миен эчтән, полушарияларны, инде веществолы баш миенен һәм умыртка баганасын күрсәтә, һәм менә алар бер-берсен туландырып, без төгәл диагноз куя алабыз. Берсенә генә ничектер мөрәҗәгать итеп ышнап булмый, аның Юк, булмый. Комплекслы дип әйтегез караш. Сез районнарда үзәкләрегез бар дидегез, әйме филиаллар дип аңлык без аны. Әмма белгечләр үзәкләшкән, сезнең ничек Казанда, алар шул филиалларга да йөриме? Бу хакта да мәгълүмат бирсәгез иде. Бар безнең мобильный бригадалар, мобильный медицина. Менә былтыр мин айтып киткән идем, мобильный комплекс КТ да бар. Ул сәяхәт итә. Хәзер ул Арчада тора, Арчада бетте, һәр Заинскига таба китә. Зәйгә китә. Менә безнең шулай табиблар да Казаннан алар киләләр Сабага, Чистайга, Бөгелмәдә һәм анда үзләре консультация бирәләр, һәм давалау эшлиләр. То есть ул бар андый. Яңа ел алдыннан күпләребез бит инде көтә барбер дә нидә булса ташламалар. Менә нәкъ шушы умыртка баганасы, баш авырулары диагностикасы белән бәйле комплекслар, программалар, бигрәк таларга акциялар бар микән сезнең үзәктә? Безнең бар комплекслар, алар чекаплар дип хәзер әйтеп була. Алар УЗИдан да торалар, МРТдан да торалар, һәм безнең бар скрининг бөтен тәнне, менә әйтеп килгән акция 7900 скрининг бөтен тәнне карыйбыз. Баш миедә керә, умыртка баганасы да анда керә. Һәм бу мәгълүматны без алабыз безнең информационный сайтлардан һәм телефоннардан кирәк булса. Тагы бер кат безнең тамашачыларга менә вакытында диагностика, вакытында тикшерү кирәклеген аңлатып узсагыз иде Айнур Фәритов. Чөнки күп кеше кызганыч килеп тертелгәч кенә. Инде бәлки хәзер соң булган вакытта гына мөрәҗәгать итәргә ярата. Мөһимлеге, ни өчен кирәк диагностика алдан? Мөһимлеге ул әйтеп киткәнчә, безнең куркыныч авырулар бар. Ул мәсәлән онкология. Һәм менә онкологияны беренче стадияда без тапсак, ул безгә 95%-ка дава бирә ала. Әгәр дә без икенче, өченче стадияда тапсак, ул 50%, әмма һәр вакытта да бирә алмый. Шуңа күрә онкологлар 5 ел турында әйтәләр. Выживаемость 5-летний дип әйтәләр русча. Һәм шуңа күрә әгәр дә без иртәрәк диагностика эшләсәк, зыянсыз, без беләбез, МРТ үзе ул зыянсыз, менә телефон сөйләшкәнчә, МРТ ул магнитный поле белән эшли. Ул зыянсыз. Һәм без иртәрәк аны тапсак, МРТ белән УЗИ усуллары белән без аны тизрәк һәм яхшы җиңелрәк дәвалый алабыз. Шуңа күрә ул бик мөһим, статистика аны күрсәтә. Бик зур рәхмәт Айнур Фәритов, чыннан да кирәкле мәгълүмат. Тыңлаучыларга да без кат-кат бу хакта искә төшерергә тырышабыз. Сәламәтлек иң зур байлык. Әлбәттә, әлеге байлыкны яңа ел алдыннан бүләк тә итеп буладыр. Барсмет консультатив үзәктә махсус сертификатлар бар. Әлеге сертификатларны алып, якыннарыгызга бүләк итсәгез, яңа елга да менә дигән бүләк булыр безгә калса. Бездә бүген кунакта Барсмет үзәгенең баш табибы Әхәтов Айнур Фәрит улы иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәламәт булыгыз. Безнең тапшыруыбыз алга таба дәвам итә.
Яңа ел алдыннан біз узып барган елга нәтиҗәләр ясап, киләчәккә планнар корабыз. Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы да искәрмә түгел. Бездә кунакта Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министры Тимур Сөләйманов. Исәнсез. Исәнсез, хәерле иртә. Тимур Сәйдәтович, ел төгәлләнеп килә, беләбез, нәтиҗәләр ясарга вакыт. Шуңа күрә менә сез җитәкләгән министрлык яшьләр белән быел ел дәвамында ниндирәк эшләр алып барды, ниндирәк нәтиҗә чыгарырга була сезнеңчә? Рәхмәт сорауыгыз өчен, төрле юнәлештә эш алып барылды. Иң мөһиме, яшьләр үзләре шул эштә катнаштылар. Оештыручылар буларак та, катнашучылар буларак та, инфраструктура ягыннан да безнең яңа объектлар бар, яшьләр үзәкләре, яшүсмерләр клублары, яңа лагерьлар, барлыгы 35 объектта эш алып барылды, 17 муниципаль районда. Яңа программа хәтта булдырылды, ул яшьләргә психологик ярдәм күрсәтү үзәкләре, ул бик мөһим тема, аеруча быел, чөнки ел бик үзенчәлекле, һәм бу тема минемчә бик борчый яшьләрне дә, олы кешеләрне дә, 100 меңнән артык кеше килде безнең менә шул психологик ярдәм күрсәтү үзәкләренә, һәм бу яңа программа, анда менә дигән хәзер сыйфатлы, шәп мөхит булдырылган, һәм менә сезнең студияда кебек, шундый ук матур. Бу инфраструктура ягыннан. Әгәр дә проектларга килсәк, яңа программалар, монда добровольчество, волонтерлык юнәлешендә яңа программа булдырылды, һәм яшьләр үзләре бик актив катнашалар. Монда мәктәп укучылары да, студентлар да, олы яшьтәге кешеләр дә социаль проектларны чынга ашыралар. Аларга бик тә безнең грантлар программасы ярдәм итә. Быел 200 миллионга якын акча яшьләр үзләре җиңеп үз проектларына җәлеп иткәннәр. Ул федераль конкурсларда, анда бер проект 1 миллионнан артык сум акча ота ала. Ул безнең республика грант конкурсы да, аның күләме 7 миллион сум. Айрым юнәлеш, ул әлбәттә социаль яктан яшьләребезгә ярдәм күрсәтү. Безнең бар айрым программа, ул яшь гаиләләр программасы, һәм шул программа буенча безнең республикада 1000нән артык яшь гаиләләр менә фатир алып яңа дәрәҗәгә күчтеләр. Миңа калса, менә бу да бик мөһим юнәлеш. Һәр яклап төрле яшьтәге яшьләргә ярдәм булдырылган дәүләт ягыннан, ләкин киләсе елга тагын да планнар күбрәк. Иң зур нәтиҗә буларак, шулай ук әйтеп була, быел бу Россия өчен зур, дөресен әйткәндә, казаныш. Казан безнең ислам илләренең яшьләр башкаласы статусын яулап алды. Бу да минемчә бик зур нәтиҗә. Менә сез грантлар темасын телгә алып уздыгыз, аңа тәфсилләбрәк тукталсак, ниндирәк өлкәдә яшьләр үзләрен күрсәтә алды менә шу грантлар бәйгеләрендә? Төрле юнәлешләр, дөресен әйткәндә, монда экологиядә, мәгариф һәм фән юнәлешендә дә күп грантлар. Без яңа номинацияләр әйтик быел булдырылдык. Ул инклюзия ягыннан проектларга күбрәк игътибар бирергә тырыштык. Күләме дә төрле. Кемдер бер матур фестиваль оештырырга теләп катнаша шул конкурста. Кемнеңдер ел дәвамында даими рәвештә булдырган проектлар да бар. Күбрәк игътибар бирдек авыл яшьләренә. Авыл яшьләреннән аеруча күп проектлар булды. Экология тематикасы минемчә ул иң беренче урында тора. Яңа проектлар да булдырылды, яңа грант конкурслары да булдырылды хәтта быел. Президент ярдәме белән 50 миллион сум безнең яшь үсмер клубларына, яшьләр үзәкләренә, форпост хәрәкәтенә бирелде. Һәм анда чаралар да, проектлар да төрлесе.
Менә үзем алдагы хәзер әйтәчәк хәрәкәтнең вәкиле буларак сорамыйча кала алмыйм. Бу дәлебез Сәләт Акбарс Кырымдагы яңа база оешты. Шул турыда бер-ике җөмлә сөйләп булыр микән? Әйе, шәп база дөресен әйткәндә, ул минемчә безнең яшьләребез өчен менә яңа зур мөмкинчелек. Ул матур Кара диңгез буенда 200 балага каралган шәп инфраструктура. Анда туру шартлары да менә дигән, бер бүлмәдә 4 бала, бер бүлмәдә 2 санузел, душ, аннары айырым... Ләкин монда люкс апартаментларына һәр көндә бара алмыйдыр. 3 бала анасының сорауын күрәм, күзеннән укыйм, минем балалар ләгә аламы? Ничек ләгергә була ул? Ләгә ала. Гариза бирегез, сайтка языгыз. Ул ачык рәвештә конкурс форматында оештырылган программа. Анда иң мөһиме ул иң беренчесе теләк һәм казанышлар әлбәттә. 14 яшьтән башлап, яшь үзенчәлекләре ул 14 яшьтән алып, без иң беренчедән әлбәттә фәннән, аннары спорттан, иҗаттан зур нәтиҗәләргә ия булган яшьләребезне чакырабыз. Алар анда катнаша. Бик көчле программа, анда спорт мәйданчыклары да шәп, айрым уку-укыту үзәге анда бар. Хәтта үз скалодромы да бар анда. Шуңа күрә бик шәп шартлар. Менә катнашыгыз киләсе елга, шулай ук җәй көне айруча 4 смена планлаштырыла, 18 көнлек. Ә була ел дәвамында шулай ук сменалар бара. Менә әле генә безнең волонтерлык сменасы оештырылган иде. Менә инде яшьләребез кайтканнар. Ә менә 28 декабрьдән башлап инде төрле яшьләр оешмаларының катнашучылары шулай ук анда барып бер атналык сменада катнашачаклар. Димәк, яңа елын анда каршы алачаклар. Менә бит ничек. Һәм инде без менә Казан Ислам хезмәттәшлеге оешмасының яшьләр башкаласы статусын алдык дип әйтеп киттек. Әйме менә республика өчен инде бу мөһим вакыйга һәм аның нәтиҗәләре нинди дип сорасыз. Безгә нәрсә бирә ул? Менә шул сораудан башлыйк әле. Бу статус Казанга, Казан яшьләренә нәрсә бирә беренче чиратта? Яңа мөмкинчелек. Нәрсәдән гыйбарәт ул? Менә быел 10 зур проект үткәрелгән иде Казанда. Бу Татарстан яшьләренә генә түгел, ул Россия яшьләренә бик зур яңа мөмкинчелек. Менә һәрбер чара үз юнәлешендә. Әгәр дә сез фән белән кызыксансыз икән, менә фәнни конгресс, яшьләр конгрессы, иҗат белән иҗат конкурсы оештырылган иде. Сез эшмәкәр булсагыз, катнаша аласыз яшь эшмәкәрләр форумында. Әгәр дә иҗтимагый эш белән шөгыльләнәсез икән, Казан глобаль саммиты. Барлыгы 10 зур чара һәр юнәлештә 1000-нән артык катнашучы 70 ил. Шул елның нәтиҗәсе буларак яңа үзәк хәзер булдырылачак. Казанда халык ара яшьләр үзәге. Шул үзәк кысаларында анда шул ОИС клубы да булачак, ООН клубы да булачак. Димәк, кем халыкара мөнәсәбәтләр белән кызыксына бер яктан, икенче яктан кем үзенең проектын яисә идеясын дөнья күләм форматында оештырырга тели икән, ул катнаша ала. Яшь журналистлар катнаша ала. Иде беренче уйлап табый гылайбыз. Әйтик, менә быел Малайзиядан, Азербайҗаннан, Африка илләреннән медиа стажировкага безнең яшь журналистлар монда Казанга килгәннәр иде. Без аларга барып тәҗрибә уртаклашабыз. Яз көне киләсе елны планлаштырабыз. Шундый ук стажировканы оештырырга безнең журналистларыбыз өчен. Әлегә ул Бакуда планлаштырыла. Һәр юнәлештә миңа калса ул үсеш өчен бик зур яңа мөмкинлек. Бу хәтта менә хәзерге глобальләштерелгән дөнья кысаларында бу үзенә күрә таләп тә бит әле. Яшьләргә чыннан да дөнья белән бер элемтәдә булырга һәм яшьтән үк шул фикерләр белән тәрбияләнергә үсергә. Соңгы сорау, мөмкин булса, билгеле булганча мобилизацияләнгән гаиләләрнең балалары өчен махсус чаралар үзәтләйме? Алар хакында сөйләп узып булыр микән? Менә чыршыга
сөз килсә, 25 декабрь көнне безнең һәр традицион чарабыз иң матур республика күләм Яңа ел чыршысы бәйрәме, ул Татнефть аренада узачак, анда 8500 бала катнашачак, Алла бирсә. Менә шуларның 2000 катнашучысы ул мобилизациядә катнашкан гаиләләр балалары. Ул 5нче класстан 11нче класс яшендә булган балалар. 1нче һәм 4нче класслар яңа махсус Кремль чыршысы чараларында катнашачак. 22-24 декабрь көннәрендә безнең Кремльдә матур чыршы бәйрәмнәре уздырылачак. Әлбәттә, лагерьлар, кышкы каникуллар вакытында безнең 40 базада 4000-нән артык бала өчен лагерьлар, сменалар оештырылачак. Менә безнең шул категория балалары бушлай шул сменада катнаша алачак. Тимур әфәнде, бик зур рәхмәт. Безнең сорауларга шундый тәфсилле җаваплар бирдегез. Үзегезне дә якынлашып килүче яңа ел белән тәбриклибез һәм инде сезнең белән саубуллашабыз. Уңышлар телибез сезгә, яшьләргә, чөнки яшьләребездә өмет һәм киләчәк. Бездә бүген кунакта Татарстан Республикасының яшьләр эше министры Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы иде. Социаль шелтерләрдә яңа ел тавына багышланган бер кызыклы сораштыруга тап булдым һәм аның нәтиҗәләре буенча Россиядә халык бәйрәмне классик ризыклардан башка күз алдына да китерә алмый икән. Бу исемлекне әлбәттә пилмән ачып җибәрә, аннан оливье, шуба салатлар дәвам итә, шулай ук биредә үрдәк белән казга да урын бар, Әдилә. Шулай дип уйлаган идем аның. Әмма балык ризыклары нигәдер исемлекнең соңгы рәтләрендә. Без моны төзәтергә тәкъдим итәбез. Аш устасы Резидә Хөсәйновадан бик тәмле рецепт язып алыгыз. Әссәламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән бик үзенчәлекле, шул вакытта авыр да булган ризык әзерлибез. Аның өчен безгә судак балыгы кирәк булачак, авокадо, без анардан бик тәмле итеп соус ясарбыз, Алла бирсә, сыр, лимон, помидор һәм инде безгә таш кабак кирәк булачак. Без таш кабактан вермишель ясаячакбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Эшебезне иң беренче без балыктан башлыйбыз. Менә мин сезгә җиңел генә иттереп балыкның тышын алырга өйрәтим әле. Менә шулай кыйрык ягыннан тотынабыз һәм әкрен генә пычак белән шулай кисеп барабыз. Менә хөрмәтле тамашачылар, менә карагыз әле ничек иттереп без аның кабыгын салдырдык. Судакның безгә йомшак итегенә кирәк булачак. Менә инде без аны хәзер 2гә шулай бүләбез. 2 порцияга дип әйтәбез инде. Менә шундый безнең балыгыбыз булды. Балыкка инде әз генә тыз һәм брыш сибеп җибәрәбез. Мин инде менә табаны кыздырырга куйдым. Без аңа әз генә сыек май салабыз. Таба кызган арада biz инде авокадоны чистартабыз. Ул бик җиңел чистартыла. Менә шулай урталыйга бүләбез дә һәм тешен чыгарабыз. Авокадодан biz соус ясыйбыз. Мин инде миксерны әзерләп куйдым. Шулай урталай ярый әле без аны. Шулай зур гына шаматларга турыйбыз. Һәм мин монда сливкины да салам. Менә бер авокадога 50 грамм чамасы сливки була. Лимонның тышын алып җибәрәбез. Безгә балыкны иң мөһиме 2 ягында әз генә кыздырып кына алырга кирәк. Без әле анары мичкә куябыз. Мин инде бу таш кабакны ызынша иттереп уам. Менә әйткәнемчә, эше күп бу ризыкны әзерләргә. Әзрәк кенә инде менә шулай. Хәзер инде икенче ягын кыздырабыз. Шулай бак угыштан сырны уабыз. Менә сырны шулай уганнан соң без аны
сахари белән болгатабыз. Хәзер инде менә балык өстенә әз генә лимон суы сугып җибәрәбез балыкка. Балык өстенә тагын шулай лимонның кабыгын алып җибәрәбез. Хәзер инде сыр белән сахарины болгаттык бергә, без аны балык өстенә куябыз. Мин инде мичне кабызып куйдым. 280 градуска 1-15 минутка мичкә куям. Табага әз генә май салдык. Һәм инде помидорның чири помидоры алсагыз да ярый. Шулай дүрткә шакмаклап, бик вак булмаган. Шулай помидорыбыз кыза тора. Инде biz миксерга әйберләрне салып куйган идек, сливки салдык һәм без анда авокадо салдык. Biz anadan hazır soğus yasıyız. Ez gene limon soğus salıp jiberəbiz. Tuz, bırış sileriz. Bitnek yaprağı turab jiberəbiz. Менә безнең помидорыбыз әкрененә кыза. Һәм инде без шунда, мин инде аны вермишель дип атадым сезгә. Менә шундый ташкабактан вермишельләребезне салып кыздырабыз. Шулай әзрәк кенә бырыш сибеп җибәрәбез. Tuz сибәбез. Һәм инде вермишельләребезне шулай болгатып pişirəbiz. Kızdırabız. Менә инде алтын су төскә кереп, безнең балыгыбыз әзер булды. Табынга бирү өчен менә без соус ясадык бит инде. Бу соусны без балыкның астына салып калдырабыз. Балыгыбыз безнең әзер булды. Менә балыкны куябыз. Ташкабак белән помидордан шундый тәмле генә гарнирыбыз булды. Менә без аны шулай табынга бирәбез. Хөрмәтле тамашачыларым, бүген бик үзенчәлекле ризык әзерләдек, бик катлаулы. Сез аны пешерерсез дип уйлыйм. Ашларыгыз тәмле булсын, исән сау булыгыз. Шулай итеп, Манзара тапшыруның пәнҗешәмбе чыгарылышы ахырына якынлашты. Җомга чыгарылышын инде яңалыклар, сюжетлар, хәбәрләр алып килер, без моны иртәгә белербез. Җомга вәгазендә миладичә яңа елны каршылаганда мөселман кешеләренең вазифа бурычлары хакында сөйләшербез. Без аны ничек уздырырга тиешбез, ничек уздыра алабыз. Казанда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Вәлиуллин белән очрашу үткәрелде. Бу шәхес һәм авторның яңа китабы да тәкъдир ителгән иде. Кышкы саф һава, дуслар, сәламәтлек, яхшы кәеф, бөтенесенә дә Скандинавия йөреше сәбәпче була ала. Сәламәтлек таякларына таяныгыз. Тормышның баш әйләндергеч шатлыклы минутларда караңгы төн кебек күңелсез көннәре дә була. Ничек кенә булса да, без шатланырга, кайгыларны җиңәргә өйрәнергә, яктылыкка, матурлыкка омтылып яшәргә тиеш. Тормышның мәгънәсе нидә соң дип уйлаганчы, аны матур вакыйгаларга байытып яшәсәк иде. Манзара тапшыруы ахырына якынлашты. Без сезнең белән саубулашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Исән-имин булыгыз.